Республикала бурус өсөн йорт малын алып китүдең тәүге осрагы теркәлде. Кырмыскалы районында коллекторлар пенсионердің бердән-бер хәерен тартып алган. Сыйыр кайтып келгәндә мескәмиккә утырайм бит. Эй, сыйыр каймайтам, кайтып келәсең, берәй белмәсең. Кимдә җыладым? Йотеш. Яламын, жалко бит. Малар бирәсе киләмен. 11 малка барам. Шишинде килдиләр дә, менә бастылар да инде безгә хәзер әйтәләр. Кредит ди алган ди малай инде, телефон ди, акча түләде. Соседка мин ничек киреп алам? Булардан бит акча алып итәлмин. Шундан әйттеләр, газ, ут, фиш оформлять итәбез диде. Сүндердек битәбез ди хәзер дип әйтәш. Газпромнар киләләр ди, сүндереп битәләр ди. Шундан хәзер көтүне көтәләр. Коровка ишми, кем коровка гына, одна коровка гына диде мине. Сыйыр диде миндә. Шуна түйе алып, ана азбардан ана алып чыгып, ана шулай киттеләр алар. Итеп, расписка яздылар. Әлмира Нурмөхәмәтова һөт каймак урынына кулында бер табак кагыз менән торып кала. Бактиһәң Әлмира Нурмөхәмәтованың кесе малае касандыр кредитка 10 000 һумлык телефон һатып ала. Уның бурусы әле 27 000 һумдан ашып киткән. Тик күптән инде икенче районда яшәгән улы был адрес буенча исәптә генә тора. 33 000 бирдем, аннан 10 000 бирдем. Тагын 6 000 бирдем. Менә пай продалам. Мин менә әбир алам, мин хәзер пайда бирәләр. Җирно да бирәләр, салам да бирәләр. Ниһәм салам да юк, пайым тәгә. Җирном да юк. Мин ашка торып калдым. Юристлар билдәләвенчә, коллекторларның бурыс өчен мөлкәтне тартып алырга хукугы юк. Баны суд приставтары гына башкара ала. Ә был осракта әсә кеше улы өчен хәер менән кредит кайтарырга бөтенләй тиеш булмаган. Но в любом случае никто не имел права у нее изымать эту несчастную корову. Этого права у коллекторов тем более нету. Коллекторлар менән кала yerендә нисек һөйләшергә кирәклеген кеше аңлап беткән. Йортка килһәләр, шунда ук полиция сакыртыла. Ә бына үз хукукларын белеп битмәгән авыл кешеһе был мутлашучылар капканына эләгә.